Менә ул тәүге кадрлар, тәүге интервьюлар. Эфирга чыгу планында 3 сюжет теркәлгән. Хакимият башлыгы, Нурлат-информ чыгышлары һәм кийеклек хуҗалыгында сөт җитештерү турында видео язмалар алар. Тапшыруыбызны ул чакта район башлыгы булган, хәзер Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Фатих Сибагатуллин шәһәребездә телевидение ачу уңайыннан тәүге интервьюсы белән башлый. Нурлат телевидениесе башлангычында торган шәхес буларак юбилей тапшыруын хәзерләгәндә дә без иң беренче булып аңа мөрәҗәгать иттек. С праздником Сабантуя. Мен бекенде килдим 96 жылдың азагында. Аннары 97-98-ләрдә бик күп эшли башладык. 98-ләрдә нефтяникларның бик заншаттагы кризис вакыты, зарплата бирә алмыйлар иде. Башкасы менә инде халык белән хәзерге заманда аралашуның иң теге төп мәгълүмат чарасы дип әйтергә кирәк, ул да булса телевидение бит инде. Телевизор каршында инде кеше, шуңа күрә Нурлатның үзендә кеше хәбәрдар була торган, теге уңышлар белән шатлана торган, андый хәбәрләрне китерә торган, аны карап, сөйләп һәм хезмәт кешесен мактый торган шушындый орган ул да булса инде безнең телевидение. Шуңа күрә безнең инде шундый мохтаҗлык бар иде һәм менә ул вакытта без беренче булдык. Һәр ул теге цифровой телевидение дигән нәрсә икәнен дә белмибез. Инде оештырга шушыны оештырыйк дип, аның дөресен әйткәндә акча да бирүче юк. Ама планда хәзерге шикелле теге программалар да бүтән вакытта монда сез башлап бирүче инде. Беренче чиратта Риза Крамны. Моны оештыручылар сез булдыгыз, сезгә рәхмәт. Һәм менә шулай итеп без телевидение булдык инде иң алдан республикада. Һәм аны Карибыз Нурлат телевидениесен, аннан инде үзебезнең менә дигән кадрларыбыз да булды бит. Аннан соң инде значит конкурсларда да җиңдегез, аны бит инде зрәгә генә теге начар эшләсә телевидение теге уртадан югары булмаса, берничектә беркемдә андый кеше бүләкләр дә бирә алмасы, андый дәрәҗәгә ирешә алмаган булыр идегез. Коллектив бик моны инде топкалсы сез. 15 ел электән Нурлат телевидениесе бүгенгедәй кереш музыкаль өлеш белән башланып китә иде. Бүген дә Нурлатлыларны зәңгәр экраннар янына шул ук таныш ноталар дәшә. Әмма заставкабыздагы кадрлар башка шул инде. Шулай да без 15 ел элек экранда балкыган беренче геройларыбызны таптык. Гөлнара Хафизова ул чакта яшь ярымлык улы белән үзәк мәйданга һава суларга чыккан була. Камера объективы аны шунда эләктереп ала да инде. 15 елдан соң Гөлнара һәм Эмиль Хафизовларны безнең төшерү төркеме янә үзәк мәйданда очратты. Получилось так, что мы попали в объектив Нурлатского телевидения, и после этого Без Нурлат телевидениесе камерасы объективына эләктек. Шуннан соң мин һәр җомга үзебезне күрер өчен заставканы карый башладым. Нурлат яңалыклар белән кызыксынып киттем. Шул вакыттан 15 ел үтеп китте. Улым да үсеп җитте. Нурлат телевидениесе дә үзгәрде. Сезнең команда Нурлатлыларга күңелле ял бүләк итә. Чөнки бүгенге көндә телевидениедән башка тормышны күз алдына китерү кыен. Мин сезнең кызыклы идеяларыгыз, планнарыгыз күпләп булуын телим. Мавыктыргыч тапшыруларыгыз өчен рәхмәт. Нурлат телевидениесе һәр вакыт яхшы хәбәрләр җиткерсен дип телим. Смотрю Нурлатское телевидение. Мин Нурлат телевидениесен карыйм. Шәһәр, спорт яңалыклары белән танышам. 15 ел узып китте. Бәлки тагы 15 елдан соң минем балаларым да Нурлат телевидениесен карар. 15 ел әллә ни күп вакытта түгел кебек. Әмма тәүге тапкыр Нурлат телевидениесе экранында күренгән шәхесләрнең кайберләре бу якты дөньяда юк шул инде. Шуларның берсе безгә беренче тапкыр интервью биргән Нурлат-информ элеккеге җитәкчесе Марат Хуҗин. Ә менә кийеклек хуҗалыгында ферма мөдире булып эшләгән Валерий Билалов 2000 елда безнең хәбәрчеләребезгә биргән интервьюсын яхшы хәтерли. Үткәнне бигенге кебек хәтерлим. Беренче интервью бергәндә бераз каушаткан инде. Аннан соң инде интервьюлар күп биргә туры килде миңа. Алардан да нәдәрәк шомарат иштем. 15 ел моны сизелмичә дә узып киткән инде бездә квартал төштәге пенсияга чыкты ул вакыттан шул гомер эчендә Нурлат телевидениесе да үзгәрде. Ул да яңара бара. Көннән көн программалары яхшыра. Нурлат телевидениесен һәр вакыт китеп алабыз, карап барабыз. Передачалары бик яхшы. И алдагы көннәрдә дә Нурлат телевидениесенә яңадан яңа уңышлар теләйбез.
Рус һәм татар телендә 31 минутлык тапшыру булып чыккан беренче эфирыбыз шундый иде. 15 ел артта калды. Бүген без үзебезне кайдадыр тәҗрибә туплаган, каядыр әле күп нәрсәләргә өйрәнеп кенә килүче, республика, Россия, хәтта халыкара конкурсларда җиңү яулаган, бераз олыгайган, саллыланган, әмма барыбер һәр вакытта яңалыкка омтылучы, эзләнүче мәгълүмат чарасы итеп тоябыз. Бүгенге юбилей датабыз шатлыгын район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюров беренчеләрдән булып уртаклашты. С таким профессиональным подходом, как у вас, да, с таким подбором коллектива, ни одно 15-летие еще будет отмечать это телевидение. Ни одно. Поэтому, какие бы преобразования в последнее время не происходили, там, лицензирование, допуски, разрешения, вы очень классно, профессионально все это выдерживаете, все требования, которые выставляются законодательством. И мы видим работу, плодотворную работу не только на благо района, да, вы транслируете в целом, все репортажи идут на республику, у нас по всем направлениям освещается, все направления буквально освещаются. Ну и для наших горожан это дополнительный стимул, вот, позитив, который вот, получает. Очень рад, что у нас есть такая мощное оружие, я так его назову в хорошем смысле этого слова, и хотел бы, пользуясь случаем, пожелать коллективу продолжать эти добрые начинания, продолжать творить, продолжать нас радовать горожан, радовать население Нурлатского района хорошими репортажами. Район башлыгы белән бергә безнең коллективны юбилей датабыз белән котларга дип мәртәбәле кунакларның килүе дә бәйрәмебез дәрәҗәсен күтәреп җибәрде. Там, где есть телевидение, это показатель качества территории, то есть качество и развитие территории. То есть Нурлат, к счастью, сегодня находится на таком хорошем уровне, что у него есть свое профессиональное телевидение. Бывает журналистика, которая идет вслед событиям, бывает журналистика, которая ведет. Поэтому я желаю вам, чтобы вы были журналистами, которые ведут такой цели, ведут общество. Они идут вслед событиям и говорят, кто родился, а кто, к сожалению, умер. Да? То есть надо рождать события, надо создавать события. И телепередачи, в принципе, могут сделать много людей. Но телепередачи, которые смотрят, могут сделать немного людей. Вот поэтому я желаю вам, чтобы вы стали людьми и оставались людьми, которые создают телепередачи, которые смотрят. Пожеланий, чтобы вы стали региональным все-таки телевидением. Захватили Субайский район, Алькеевский, Черемшанский район ближайший. Әлбәттә, 15 ел дәвамында тутырыклы һәм уңышлы эшләүебезнең нигезендә сезнең яратуыгыз һәм игътибарыгыз ята, хөрмәтле телевизор караучылар. Мактауыгыз шатландырса, теләк тәкъдимнәрегез, хәтта тәнкыйтегез безне алга барырга, камилләшергә инде. Киләчәктә дә бергә, бердәм булыйк. Безгә бит әле ни бары 15 кенә.